Ағымдағы атнаның сүйінішлі вақиғасы. Қозандағы Рамазан мәчетендә қабат ай қалықты. 1993 елда башқалабыздың Киров районында төзелгән мәчетнең алтын йөгертелгән ярым айлары яуым төшемнәргә бирешеп, нык каралган булган. Алтын куллы игелекле кешеләр аларны чистартып, яңарткан. Тулырак Айзилә Батырханова әзерләгән видеоязмада. Менә бу фотолар 7 ай элек төшерелгән дип күрсәтте безгә Рамазан мәчете имам-хатибы Султан хәзрәт Морадимов. Явым төшем, һава торышы һәм еллар агышы мәчетнең бакырдан эшләнгән ярым айларына тискәре йогынты ясаган, коррозия хасил булган. Шул чакта иман йортына ярдәм итәргә теләүчеләр дә табылган. Иганәче Хагани Гашимов һәм ул җитәкләгән оешма 7 ай дәвамында зур эш башкарган. Ярым айларны мәчетнең манарасыннан солдырып, махсус эшкәрткәннәр, чистартканнар, алтын йөгерткәннәр, берничә кат лак белән буяганнар. Изге Рәҗәп ай алдыннан әлеге мәхәлләгә йөрүче мөселманнар өчен ярым айларның кабат манарага күтәрелүе әлбәттә зур шатлык. Бик күп әбиләр, бабайлар сорыйлар иде: "Хәзрәт, кая китте айларыбыз? Кая китте?" дип инде. Шуннан да ай ул кешенең теге күңелендә булган иман нурының бер теге галәмәте дип әйтер идем. Менә шушы айларның бүгенге көндә инде матур яңартылган килеш куюлары ул инде кешеләрнең дә күңелләренә теге яңадан нурны кабызып, сөендерә торган, шатландыра торган улуг, сөенечле бер хәбәр. Изге эш берләштерә. Рамазан ае мәчетенә кешеләр, иганәчеләр, аеруча Ирек Закиров җитәкчелегендәге Буа якташлык җәмгыяте бик теләп ярдәм кулын сузалар. Хагани Гашимов та иман йортына ярдәм итә алуым белән бәхетлемен дип хисләре белән уртаклашты. Чувства такие, что мы очень рады, мы счастливы, что... Булдыралганча, хәлдән килгәнчә, Аллаһ йортына булышы күрсәтү бик кирәк. Без бу эшкә шатланып алындык. Ярым айның алтын нурлары хәзер ерактан ук нур чәчеп тора һәм барлык мөселманнарны иман нурын иңдерергә чакыра. Айзилә Батырханова, Тахир Хәсәнов, Ирек Хәмидуллин, Татарстан яңалыклары.